Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучыларыбыз. Азатлык радиосы Татарча подкастның яңа сезонын башлап җибәрә. Бу юлы без бер зур тема алып, аны берничә эпизод дәвамында эшләргә җыенабыз. Беренче сериал Идел буендагы ачлык фаҗигасына 100 ел тулуга багышлана. Бүген ачлыкның Татарстанга, татар милләтенә булган йогынтысы турында сөйләшербез. Подкастның кунагы тарихчы Тәэминә Биктимирова булачак. Подкастның алып баручысы мин Эльвира Гарипова. Йөз ел элек 1921-1922 елларда Татарстан, Башкортстан, Кырым, Идел буе губерналары, Урал төбәкләре, Украина, Казакстан һәм кайбер башка төбәкләрне зур ачлык баса. 1921 елның көзеннән 22 елның язына кадәр дистәләрчә миллион кеше ачлыктан интегә. Рәсми статистикага күрә ачлык 35 губернада күзәтелә. Аның аерым чираклары 1920 елның көзеннән башлап 1923 елның җәенә кадәр теркәлә. Фаҗига беренче чиратта Идел буенда киң колач ала. Татарстан белән Башкортстан зур зыян күрә. Таасырда ачлыктан аеруча Арча, Зөя, Мамадыш, Минзәлә, Спас, Тәтеш, Чаллы кантоннары халкы интегә. Ул аеруча тимер юлларыннан ерак урнашкан авылларда котырган. Шәһәрләрдә хәлләр яхшырак булган ди тарихчылар. Совет чорында ачлык турында аз язганнар, язганы чиракта да аны корылык, уңыш булмау белән генә аңлатканнар. Ачлыкны ватандашлар сугышы нәтиҗәсе буларак та бәяләгәннәр. Соңрак исә галимнәр бу сәбәпләрнең дә булуын таныган. Ләкин төп сәбәп корылык та, сугыш та булмаган. Бүгенге көндә галимнәр ачлыкның төп сәбәбе итеп Кызыл армияны тәэмин итү өчен 1919 елда башланган продразверстканы атый. Совет хакимияте һәр төбәккә план билгели. Мәсәлән, 1923 елда ТССР 10 миллион 200 мең путтан артык икмәк тапшырырга тиеш булган. Протест белдерүчеләр дә булган, ләкин аларга каршы прототрядлар төзелгән. Аларга икмәк тапшырмаган очракта теләсә нинди җәза бирү хокукы да билгеләнгән. Яңа хакимият күп очракта чәчү өчен калдырылган ашлыкны да тартып алган. Идел буендагы ачлык темасын ныклап өйрәнгән тарихчы Тәэминә Биктимирова бу хакта күбрәк сөйли алыр. Тәэминә апа, татар милләтенә менә бу ачлык дәврендә зур зыян килгән дип сез язып чыктыгыз, сөйләп торасыз, әйме махсус эшләнергә мөмкин дигән фикерегез дә бар. Гомумән менә милләт генотипына дип әйтим, менә гомумән милләткә, татар кешеләренә никадәр зыян килә менә шушы 100 ел элек булган ачлык дәврендә. Менә 1920 елда Казанда Татарстан Республикасын башкаласы итеп игълан ителә һәм Татарстан Республикасы төзелә. Ул вакытта Татарстан территориясеннән Мари, Чуваш өлкәләре, ул вакытта өлкә дип аталганнар алар, аерылып чыга. Аннан соң Уфа, Язы Башкортстанга китә бит инде бу вакытта. Территория кичерәеп кала дигән сүз менә бу. Халыкта кичерәйгән шикелле була инде. Менә бит аларга менә шушы икмәк хәзерләү планын Казан губернасына күпме элек биргәннәр, шушы планны биргәннәр, җибәргәннәр име. Шуның хәтле план килә бит. Казан губернасының нинә хәтле планына кадәр Татарстан Республикасы бу вакытта бит инде үзенең җирләре буенча кичерәеп кала бит инде Казан губернасына караганда. Менә халыктан икмәк җыю планы нәкъ Казан губернасына җибәрелгән план хәтле була. Моны бит тутырып түләргә кирәк бердән. Аннан соң Казан губернасында бу вакытта әле империалистик сугыштан соң нинди авыр хәлдә кала. Бары Казан губернасында гына 1914 елны сугыш башлангач, беренче бөтен дөнья сугышы дип атала ул тарихта. 4 мәртәбә мобилизация белән ирләрне җыйганнар, сеңлем. Бары Казан губернасында гына дип күрсәттеләр аны тарихчылар. Бunda бит күбрәк эшнең авырлыгы хатын-кызлар һәм яшь үсмер балалар өстенә төшкән бит инде, әйме? Ул җирне эшкәртәсе бар, хәзерге шикелле машиналар гөрләп тормый бит ул вакытта. Аннан соң инде сугыш вакытында атларның саннары да, хайваннарның саннары да диккаты кимегән бит инде. Менә шундый авыр шартларда өстән җибәрелгән планны үтәргә керешә Татарстан.
Ничек үтәргә кирәк? Үтәмәсән ярамый. Җитмәсә 1921 елны, 20 елны башлана ачлык. Шушы планны үтәгән вакытта. 21 елны искиткеч корылык башлана Татарстан территориясендә. Аның шикелле корылыкны күргәннәре булмаганда бишкелле тиям инде мин. Шулай кытышкы итеп язганнар. Уже язга чыккан вакытта бөтен үләннәр, мәчеләр, этләр ашалып беткән бит инде шул вакытта сеңлем. Бу бит инде уйлап чыгарылган нәрсә түгел. Нәрсә ашарга тиеш кеше. Тәминә ханым, сез элегрәк язуынча, күп крестьяннар бу хәлләрне коммунистлар сәясәте дип уйлап, авылларыннан чыгып китү ягында карый. Алар гомер иткән җирләреннән Урта Азиягә, Себергә барып сыенырга телиләр һәм юллар мөһаҗирләр белән тула. Татарстанны бу чорда 232 меңнән артык кеше ташлап китәргә мәҗбүр була. Аларның язмышлары хакында Татарстан милли архивында кайбер мәгълүматлар сакланган. 1921 елда бөтен татар гадәттән тыш комиссиясына бирелгән язма отчетында комиссия әгъзасы Александр Семенов республикадан китәргә теләп юлга чыгучыларның хәлен булай дип күрсәтә. Меңләгән кеше ачык һавада, яңгыр, җил, аларның тәннәрен юка чүпрәк чопрак кына каплаган, медицина ярдәме күрсәтелми, тирә-якта мәйетләр чиреп ята, аларны җыймыйлар ди. Һәм бу Семенов тырышлыгы белән кочакларны Игумный бистәсендәге бушап калган казармаларга урнаштырганнар. Тик аларның күпмесе исән калган, күпмесе үлгән билгесез. Үзәккә бирелгән хисабында милләтләр эше буенча халык комиссариатының Тасырдагы вәкиле Али Ганиев мондый хәлләрне ачыктан-ачык күрсәтергә дә мәҗбүр булган. Кочаклар арасында тиф яктыруның һәм ачлыкны хәтта якынча да исәпләп булмый ди ул. Менә бу мөһаҗирләр турында сөйләп китегезче, авыллардан кешеләр шәһәрләргә агыла башлаганмы? Ничегрәк булган? Аннан соң инде мин Зөһрә Баембетова, ул менә шушы хатын-кызлар арасында Татарстан өлкә комитетының хатын-кызлар бүлеге була, шул бүлектән эшләгән кеше һәм аны гадәттән тыш комиссар итеп билгеләр, балаларны коткару буенча бөтен урам булган ашлар белән. Хәзер халык шәһәргә килмәкче булган инде. Шәһәрдән эш табырмын дип уйлагандыр инде ул бичара. Килгәннәр инде шул Зөһрә Пасилидере. Балакаем күрсән, урам тулы, ишек аллары тулы, юл буйлары тулы ашлар. Бөтенесенең өстендә шуры канатлы битләр иде дип сөйлидер Зөһрә апа. Уларны яшенә тыгылып сөйли торган. Зөһрә Баембетова белән сез якыннан таныш идегезме? Кем ул? Зөһрә апа безнең Казанда эшләгән, ул гражданнар сугышы да катнашкан апа, бик укытучылар институтын бетергән, үзе Башкортстан. Мин аның диссертация язган вакытымда Зөһрә апаның өендә торадыр идем. Ул мине үзе чакырды, мин аңа хат яздым да, бер вакытны Зөһрә апа менә мин сезнең эшләгән эшләрегез турында язасым килә, диссертацияма керәсем килә дигәч, балакаем минем җанга килде ди ул. Мин аның квартирасында шулай кунып китә торган инде. Сөйлидер Зөһрә апа. Менә шу комиссияның җитәкчесе итеп аңа наган биргәннәр кулына, ул инде минем ниләремне үтәмәгән кешеләрне минде атып үтерергә дә хокуклы булдым ди. Гражданнар сугышында Троцкий куластында да эшләп, ни сугышып йөргән апа инде бу. Аның белмәгәне юк, ул бик укымышлы, бик акыллы апа иде инде. Ул үзенең балаларны коткармакчы була, менә бу Татарстандагы аш балаларны коткару комиссиясен җитәкли ул. Монда Казанда балаларга ашханалар төзеп карыйлар. Менә уйлап карале, 80 балага бер кашык буласың. Бөтенесен җыярга кирәк, тәлинкәсен җыярга кирәк, урын әзерләргә кирәк, урын җирен әзерләргә кирәк. Менә бөтен эшләр менә шушы Казаннан укучы студентларны да чакыралар үзләренә. Аннан соң хатын-кызлар бүлеге оешкан була. Ул ач хатын-кызлар үзләре шулай ач булсалар да балаларны коткару буенча бик тырышып эшли башлыйлар. Зөһрә апа шуларны оештыра. Һәм Татарстанда, һәм Идел буенда, Башкортстандагы ачлык буенча инде хәзер өстәгеләргә яза башлыйлар. Бу Казан Татар Республикасы оештырган әйберме? Булар менә бу мин әйткәннәр оештырган Татарстан Республикасы оештыра. 2021 елның менә син әйттең 18 июлендә Калинин җитәкчелегендә ашларга ярдәм оешмасы үзәк комитет каршында оештыра Памгул төзелә. 1921 елның 18 июнендә. Бу вакытта инде кеше эштән чыгып арыган кеше инде. Ачлыктан никадәр кеше үлгән кеше вакытында инде бу. Шуннан соң республикада соң дәрәҗәдә ачыгучылар барса 2,462,599 кеше исәпләнә. Аннан соң инде монда үзебезнең
Диния нәзаретендә Мөфти Галимҗан Баруди җитәкчелегендә халыкны ачлыктан коткару планы төзелә. Шуннан соң менә бу комиссия төзелә, вәкаләтле комиссия оештырыла. Бу вәкаләтле комиссия Мәскәүдәге Памгол оешмасы белән бергә эшләргә тиеш булалар. Һәм монда Галимҗан Баруди 1921 елның 25 августында үзе дә Мәскәүгә килә һәм Сталин янына керә, Сталинның битенә терәп әйтеп чыга. Сезнең протразверстский планы нигезендә башкорт һәм Татарстан һәм Башкортстан халыклары ачтан үләргә мәҗбүр дип битенә терәп әйтеп чыга. Сталин янына кереп андый сүзләрне әйткән кешенең аның язмышы бердән-бер инде. Мин Сталинны Барудине дә белгән кешеләрне сөйләшкәнем бар. Галимҗан Барудине тифтән үлгән дип язалар бездә, дөрес түгел ул. Сеңнең дип әйтә торган инең Зөһрә Пашига Мәрҗанинең оныкчасының кызы ул. Галимҗан Баруди йөрәге ярылып үлә Сталин яныннан чыккач. Хәтта аны Татарстанга алып кайтырга да рөхсәт итмиләр әле башта. Шуннан соң ниһаять Казанга алып кайтып күмәләр аны. Менә татарда имештер ки, татар яшелчә үстерә белмәгән, бәрәңге үстермәгән, кишер үстермәгән, шуңа күрә дә алар ачлыкны авыррак кичергән дигән әйберләр бар. Шул мифны да әйтегез, пожалуйста. Татарларга менә иманадирләр булганнар, иманадире дип аталар инде. Русларга бит җан башына 5 дисәтинә, татарга 1. Татарга су буйларыннан бирмәгәннәр бит ул җирләрне. Татарлар вообще су буйларыннан, урман буйларыннан куылган бит татар сеңнем җаным. Кайдан үстерсен ул яшьләрне, кайдан алып су сипсен ул? Аннан арысын сеңнем. Без бер вакытны индустрия кешеләр мин конгресста эшләгән вакытта Белоруссиягә бардык. Менә индустрия кешене үзеннән сорагыз, бәлки анда хәтерендәдер. Белоруссиянең бер ак чәчле генералы индустрия кешенә җанына барып сәхнәдә алдына тезләнеп рәхмәт әйтте. Сез безне яшелчә үстерергә өйрәттегез диде. Чөнки су буйларында утырмый татар. Менә безнең авылда, Яңа Шимбер авылы, Әтнә районының русларны күчереп утыртканнар безнең авылның җиренә. Безнең авылның бөтен җирләреннән Воронеж һәм Курск өлкәсеннән 100 хуҗалыгын күчереп утырдылар. Безнең авылга иң каты кытыгы ни буенча атау дип җиртәләр инде, тегеләргә яхшы уңдырышлы җирләр инде әйбәт басулардан. Безгә шул кырыйзарый. Менә шунда безнең авылга руслар бөтен авылның суына, безнең авылда астында инеш булган инде. Шунга да бит тәре кадаклар чыкканнар, беләсеңме? Безнең авылда хәзердә бар Тәреле чишмә дигән чишмә. Суга барырга ирек булмаган аларга татарларга, менә безнең авылга һәм су буйларыннан татар зур суйлар яшелчә сибәргә, яшелчә үстергә уңай булган җирләрдән татарлар куылган, аларга анда җир бирмәгәннәр. Нишләсен ул татар бичара? Үзенең менә шу җан башына 1 дисәтинә имана белән яшелчә үстерсенме ул? Атына сылы чәчтеме? Үзенә арыш белән бодай чәчтеме ул анда? Кайда үстерсен икән ул яшелчәне? Аннан соң әйтеп торам бит, ни хәтләр Казанның губернасыннан 14нче елны сугыш башлангачнан 4 мәртәбә алганнар мобилизация белән кешене. Теге хатын кая барып су ташып йөрергә тиеш булды икән ул яшелчә үстерергә? Моны надан кешеләр әйтәсеңем. Үстергән урысларның алар, пожалуйста, алар су буйларында нишалар тәрестә үстермәсеннәр. Моны Сәйит Галиев әйткән хайван, яратмыйм шул кешене. Сәйит Галиев әйткән бит аны ул сүзнең беренче, менә татарлар кәбестә үстерә белмиләр дип. Ник алайса татарны әйбәтләп җиргә урнаштырмаганнар, су буйларына рәхәтләнеп? Кайда кыры, кайда кызыл балчык, кайда яр буйларындагы җайсыз җирләр, шуннан биргәннәр ишаңа татарга җирне. Сәхип Гәрәй Сәйит Галиев дип әйтә башладыгыз, әйме? Ул вакытта министрлар советы рәисе булаймы Татарстанда? Һәм менә бу теге продразведка вакытында эшләй бит инде ул. Һәм менә ул яки анда менә ул яки башка менә Татарстан түрәләре дип әйтәм инде. Халык та менә шушы подразведкага ничектер каршы чыкмаганмы, прошениелар ясамаганмы? Чыккан. Сәйит Галиев аның да бөтен кеше үзенең тарафдарларын, үзенең дусларын җыя бит инде. Шул кадәр үзәктән төшергән планны үзәтлек белән үтәргә керешәләр. Шуннан соң христианнарны талау башлана инде. Шунда Шамил Усманов әйтә, мин халкыма чыгарылган үлем карарына кул куярга теләмим ди. Белдеңме?
Чыга ул, каршы чыга ул. Минди халкына чыгарган үлем карарына кул куярга теләм ди. Хәтта Юнус халык җир эшләре халык комиссарлары ни булып җиришин вакытта Юнус Валидов та аны Юнус Валидовның соңына үтергәннәр дип тәфсилләделәр инде. Шушы канышкыч документка кул куймый. Хәтта Рустан бер ни була әлендә Денисов бугай фамилиясын хәтерлим инде. Әгәр дә без бу планны үтәсәк ди, иң беренче шушы төшерелгән планны татар халкы аштан үләчәк ди ул әйтә. Һәм дөресен әйтә. Һәм дөресен әйтә. Шуннан соң Разъюрский планы шул кадәр кешенең җаныннан, бугазыннан алып бирелә торган булган ул сеңлем. Шуны бит инде Сәйид Галиев һәм ниләр арттырып үтиләр бит инде. 20 елның 1 декабрендә 102% үтәлә бу план ине. Ашлыктан тыш. Декабрь ахырларына крестьяннардан талаптагы 380 мең пыттан артыграк ит, 1,652 мең пыт бәрәңге, 17 миллион дана йомырка, 11 мең пыт май, 8,880 пыт бал, 227 мең 344 дана тире, әбит тиридән кеше үзенең киемнәрен, туннарын кеше тиридән теккән бит. Кеше ашлыктан түгел әле киемсез дә кала бит бу вакытта сеңнем уйлап карасан. Шуннан соң 13276 пыт йон, 4838 пыт җитен, 4639 пыт киндер сүзе җыеп тапшырыла. Буларны бит халык ач кына түгел, ялаңгыч та кала бит сеңнем җаным. Нигә Сәйид Галиев 6 сәгать ала. Бит мәсәле бит әле үзенең бер Гафуит үзенең бит сияркәсенә иләнә, аның Мәскәүдә 2 баласы була вакытта. Мәскәүдә яши хатыны Зөһрә апай беләдер инде. Монда бер марҗага иләнә бит, телеграфистка булып эшләгән Ольга исемле марҗага иләнә. Шундай теге ачлык вакытында туй ясый. Теге Совет гостиницасын тәрәзәләрен ачып куеп, бу туй ясый. Шуннан Мәскәүләр язып чыгалар газетләре пир во время чумы язып чыгалар. 6 сәгать ала бит кабахат. Аллага шөкер. Ходай кеше аңа кеше рухы рәнҗеп җатмасын миңа. Сүз уңайыннан Сәйид Галиев 37 елларда үтереләйме? Аны кулга алалар, ие. Балалар турында сөйләшә башладык, шуны дәвам итик әле. 1921 елның 6 сентябреннән 1922 елның 19 маена кадәр Казаннан, Татарстаннан барлыгы 30 меңнән артык баланы озату күздә тотылган. Ләкин архивларда озатылган 15 мең бала хакында гына мәгълүматлар бар. Икмәкле өлкәләргә озатылган балаларның да хәлләре бик әйбәт булмый. Балаларның кире оч Татарстанга әйләнеп кайтулары хакында хәбәрләр күп. Мисал өчен Татарстан мәгариф комиссариаты күрсәткән саннарга карасак, 1922 елның сентябренә РСФСР өлкәләреннән 800 бала кире кайткан. Рәсми саннар Татарстанда ачлыктан 326 мең бала үлгән дип бирә. Чынлыкта күпме булганын беркем әйтә алмый. Татарстаннан, Казаннан балаларны җыеп алып китү күренешләре дә бар кайбер фотоларда, һәм сез дә бу хакта язасыз. Сөйләп китегез әле, ничек моны оештыралар? Мондагы үзебезнең менә шушы әйткән ишендә хатын-кызлар оешмаларыннан да кешеләр чыга дип, үзләре ач булса да балаларны коткарырга керешәләр дип. Шуны ниһаять менә 1921 елның 6 сентябрендә беренче эшелон китә балаларны тиеп Казаннан. Бу вакытта бит ашлык кына түгел, тиф дигән имансыз авыруда чыккан булган бит инде. Аннан соң яңгырлар, әллә ул яңгырларны кешеләр оештырган, явызлар оештырган, әллә үзеннән чыккан. Петроградка җибәргәннәр инде балаларны, Петербургка, кайбер үзебезнең шушы Россиядәге шәһәрләрдә күбесе алганнар инде балаларны. Әмма шушы Петербургта мисленнән комиссариаты төзелә, шуның җитәкчесе, шуның ни булып Петербургта шуның гызасы булып шушы Гыйсмәти, Абдрахман Гыйсмәти эшли. Аның эшләгәннәре шаккатасын инде. Хәтта җәйкене сеңен 2 ел инде балаларны җәйкене лагерьләргә чыгаруында оештыра бит менә бу кеше. Алла, Алла. Менә бу балалар дисез әйме, ул балаларны ул ятим балалар буламы? Алар аннары кайтамы кире? Алар табыламы? Алар кайларга китеп таралалар менә? Татар балалары да бар булгандыр бит инде. Анда аш татар балалары ичинде күбрәк татар балалары шикелле. Аннан соң Зөһрә апаны бит эштән алалар сеңнем.
Ne İşten için? alırlar, 5 kişilik komissiya tüzülüp, bütünüsü Ruslar. Ruslar 21. Tatar balaların uzatkanlarda dep oylaysızmı? Yok, Amerika'nın bulganı da yok. Zehra Tatar balaların qutqarуу için tırışkanı için anı bu işten alırlar, Bukharaga jibererler bit Zehra'nı. Türlü balalar siz aytdınız yine qaytalganlar mıkan dep. Mene köpten tugulgana özümden arxivdan alan kagazlarım arasından Çekoslovakiyaga da barganlar, jibergenler için de balalarını qaytarуу için etkenlerini qaytarga kirek dip Tatarstan hökümeti. Mene Tatar balalarının bütünüsü qaytmagan şol singlim. Bütünüsüne de aldagil bulmagan, anda bargan tırmış. Bir vakitni Zehra Pasiliyada menga Kislovodskiyga apam bilen Yaliterge bargan singlimdi. Bir 25-nji ýyllar bolgandyr indi bu di. Şundan vokzalda oturabız di, bizim tatarça söyleşkenini işitip bir bala keldi di. Apa siz Kazanda Zehra apa digen kişini bilmeysizmi dip soraýdy menden dip indeşmedim eldi. Näçege kirek edip soraganlar indi bu baladan. Apa ol bit bizni Tatarstan'a kirek qaytaram dip etkeni bizni jibergen wagtda menen bunda şu Kislovodskiy teresinde bir baylarda işlep jirim. Toygança aşaganım da yok, toygansız şikerim da yok menim. Men bir kişiden hiç apaydı güzel Zehra apa bizden qaytaruu nilerin kursunu, meşakkatlerini dip etken indi. Kaygırsyny indi bizin dip Zehra apa ýeter jir tişigi bolsa di. Singlim di kirip gitedirýim jir tişigine di. Men bit balalarga çynlap da ul balalarny jiýasy bolgan eli. Andan arsyň bitken arındyrasy bolgan. Andan soň kiyimleri de yok betinde bitli kiyimni jagasyna işindäne. Şundan koylardan kiyim salınlar jiýip, andan soň munça kirtip alarny şoýtyp vagonlarga şoýtyp tuturganlar bitinde alarny şol bitli kiyimçe tuturmaganlar. Onda hatyn kızlar üstüne düşken iş, hasret, nişik çıdarlar iken de men singlim alarga. Nişik çıdarlar iken alar. Быйыл 14 ноябрда Россия Мәдәният министрлыгы Максим Курников, Александр Архангельский һәм Татьяна Сорокинаның «Ачлык» Голод фильмына бирелгән прокат таныклыгын кире алды. Фильм быйыл көз башында тәмамланып, 28 сентябрда аңа Россия кинотеатрларында күрсәтү рөхсәте бирелгән иде. Бу маңа донос язганнар. Донос язганнар. Мин культка донос язганнар. Имеш гражданнар бу киноны күрсәтелүен теләми. Анда мин культ түгел, әмма гражданнар теләми. Һәм гомумән Идел буендагы ачлыкка 100 ел ишыры инде үтеп бара, ләкин бу хакта зурлап әллә ни сөйләү, зурлап нәрсәдер искә алу дип әйтимме, мондай берләр бик булмады. Бигрәк тә дәүләт тарафыннан. Ничек уйлыйсыз, 90-нчы елларда ниндидер бер рөхсәт тә булдымы? Моны бу хакта сөйләделәр дә, бу хакта бу шуңа таба барамы? Тагын тыелуга, тагын ябылуга таба бара дип уйлыйсызмы? Шулай сеңнем күренеп тора ишенде. Күренеп тора бит инде. Әле бер көнгә генә имеш язып чыкканнары. Çit il agentlarına Tokay premiyesi bilmeske deyip. Kararısın yani bu horluknu. Karar bu horluknu. Bulay da Tokay premiyesini danı çil bitirdiler bitinde. Ey senlen. Yok indi ol Tatardan. Шушы өлештә без Тәминә ханым белән сөйләшүне үзеп торабыз. Аның белән без киләсе эпизодларда тагын сөйләшербез. Ул ачлыктан иза чигүчеләргә чит илләр ярдәме турында бәян итәчәк. Минем тагын берничә әйбергә тукталып үтәсем килә. Күпме кеше үлгән соң ачлыктан? Академик Индус Таһиров ачлык аркасында ТССР халкы 400 мең кешегә кимегән дип белдерә. Галимә Тәминә Биктимирова рәсми статистикада 700 мең кеше китерелә ди, ләкин ул үзе бу саннарга ышанмый, алар киметелгән дип саный. Татарстанда ул вакытта 2,8 миллионнан артык кеше яшәгән, шуларның 2,7 миллионнан артыгы ачлык кичергән ди ул. Үлүчеләрнең гомум санын галимнәр төгәл санап чыгара алмый. Иң күп зыян күргән төбәкләр арасында Татарстан белән Башкортстан, Самар һәм Чиләбе губерналары атала. Төркиядәге Мимар Синан университеты профессоры, әдәбият, тарих белгече, татарларны да өйрәнүче галим Исмаил Төркиулы фикеренчә, 1921 елдагы ачлык 10 миллионга якын кешенең гомерен үзгән. Монда ул бүгенге Татарстан, Башкортстан, Чиләбе, Оренбург, Самара, Сарытау, Сембер, Свердлов өлкәләрен, Кырымны исәпкә алып санарга кирәклеген искәртә.
Бу саннар күктән алынмады, алар ачлыктан интегүчеләргә ярдәм йөзеннән оешкан Американың ара оешмасы документларында саклана ди ул. Ачлык шулкадәр дәһшәтле була ки, монда хәтта кеше ашау очраклары да күзәтелә. Башта халык имән кайрылары, мәчеләр һәм этләр ашый башлый. Кешеләр ашарга яраган һәм ярамаган бөтен нәрсәне ашый, хәтта балчык ашауга кадәр җитә. Шуннан соң ачлыктан шашкан халыкта мәйетләрне ашау, кеше үтерү очраклары да арта башлый. 1922 елда КПСС Үзәк комитеты кеше ашау очраклары турында мәгълүматны бастырудан тыя. Архивта күршеләрен, үз гаилә әгъзаларын ашаган очраклар турында хәбәрләр бик күп. Билгеле булган очраклар да шаккаттыра. Ә моннан тыш бит әле тарихта теркәлмәгән, биленмәгән очраклар да күп булган. Мәсәлән, медицина докторы Виолин үз язмаларында 1921 елның ноябреннән 1922 елның маена кадәр Башкортстанда 72 мәйет ашау очрагы, 223 кеше үтереп ашау очрагы булуын яза. Ләкин үзе өчен саннарның дистәләрчә тапкыр күбрәк булуын искәртә. Бу татарча подкаст «Ачлык» дип аталган подкастның беренче эпизоды булды. Мин Эльвира Гарипова сезнең белән сау булашам. Безнең подкастларны сез Азатлыкның бөтен социаль челтәрләрендә, Телеграмда, Яндекс Музыка, Spotify, SoundCloud кебек музыкаль платформаларда, Google подкастта таба аласыз.